Актанышның үзендә зур эш эшләнде дип әйтергә кирәк. Беренчедән инде мин озак эшлим. Актанышның суы булмай интекәдер бит инде. Ладно, соңгы елларда инде без сусызлыкта интеккән юк. Но соңгы елларда барыбер җәй көне безнең җылысы булмайдыр. Шуңа күрә инде менә быел зур эшләнде. Дәүләтебез тарафыннан, хөкүмәтебез тарафыннан, президентыбыз тарафыннан газлаштыру программасына кертелеп, 1260 квартира безнең индивидуаль җылылык системасына күчерелде. Менә бүгенге көнгә без эшләрне төгәлләдек дисәк тә була. Бүген наконец-то Аллага шөкер, безгә газны кушарга рөхсәт бирделәр. Бүген бездә Әлмәт газ җитәкчесе Айрат Азатович та булды. Әле ул да әйтеп китте. Индивидуаль системага күчкән районнарның берсендә дә әле без болай иртә рөхсәт алуга ирешкән юк иде. 15 октябрь, даже ноябрьгә калган еллар да булды башка районнарда дип. Без җәй буе атна саен буны системалы рәвештә алып бардык, әйтергә кирәк. Һәм менә бүген рөхсәт алдык без. Безнең 1260 квартира һәм 11 котельный эшли башлаячак балалар бакчаларына, беренче рәттә мәктәпкә һәм йортларга без җылылык бирүне менә бүгеннән башладык. Йортларга, аерым квартираларга бүгеннән җылылыкны куша башладык. Алла бирсә, тиз арада, бу атна эчендә без җылылыкларны кушып бетерербез дибез. Социаль объектларга һәм квартираларга.